Тапшырыбызның кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Илмир Низамов. Илмир, исәнмесез? Исәнмесез. Син атлыгып, рәхәтләнеп безгә кунакка килүче кунакларыбызның берсе. Шуңа күрә үзең композитор буларак һәм инде кафедра җитәкчесе буларак безнең Казан консерваториясендә без үзебезнең мәшһүр эш композиторыбыз турында әңгәмә корасыбыз килә. Чөнки өчесенең дә бу ел юбилей еллары, икесе инде мәрхүм, авыр туфраклар җиңел булсын. Нәҗип Җиһановның тууына 110 ел, Рөстәм Яхинның тууына 100 ел һәм әле дә бүгін дә исән сау булып иҗат итүчесе Зофия Гобайдуллинага 90 яшь. Әлбәттә, Нәҗип агадан башларбыз, чөнки ул заманында опера театрының җитәкчесе булган кеше, Казан консерваториясенә нигез салган кеше. Шул оңайдан син әлеге шәхес турында нинди хатирәләр белән уртаклаша аласың тарихи чыганактан һәм аның әсәрләренә нинди мөнәсәбәттә? Минемчә, Нәҗип Җиһанов ул безнең шундый зур тауның берсе менә музыкада дип басып тора. Чөнки ул музыка ягына гына түгел, менә әйтеп киттең инде син Алмаз. Ул безнең консерваториягә нигез салган һәм шулай ук опера театрына да шуңа күрә. Әле нинди елларда бит, сугыш елларында. Һәм менә минем укытучыларым кем инде аның белән аралашкан, кем анарда укыган, гел искә алалар аның менә эчке энергиясын. Һәм ничек ул бөтен ишекләрне ача алган, һәм аны бөтен кеше тыңлаган, һәм ул менә шундый абруйлы, шундый авторитет булган, һәм әлбәттә минем өчен ул бик зур үрнәк, чөнки музыка язу ул бер хәл, ә шундый зур шәхес булу ул икенче хәл. Һәм менә без һаман да аның эшләренең җимешләрен күреп торабыз. Бүген дә менә мин үзем дә шул консерваториядә эшлим, һәм мин бик шатланам безнең милләтебездә менә шундый шәхес булуына. Һәм музыка ягыннан мин әйтер идем, әле Нәҗип Җиһанов әле ачылып бетмәгән дип. Ачылып бетмәгән хәтта. Әйе, чөнки аның симфониялары... Сәбәбе? Аз игътибар итәбезме, яки төрле яклап без аны капшап карамыйбызмы аның эшләрен? Ул вакытта инде ул шундый дәрәҗәгә менгән симфония жанрында, опера жанрында, һәм безнең милләтебез бәлки ул әле музыкага менә килә генә дип уйлыйм әле мин. Чөнки менә мин күптән генә түгел, безнең Мирас дигән фестивалебез бар, аның исемендәге фестиваль, һәм ел сайын анда бер концерт аның 90-нчы Җиһанов музыкасына багышланган, һәм мин ел сайын шунда киләм, һәм ул музыка бүген дә заманча яңгырый. Минем исем китә ничек ул 50-нче елларда менә шулай язган. Һәм ул шәхеснең биклеген әлбәттә музыка аша да ул бик каты сизелә. Беренчедән музыка аша бик каты сизелә. Аның иҗаты гомумән сезнең иҗатыгызга ничек тәэсир итте? Әлбәттә опера ягыннан инде. Мин менә Алтын чәч, Җәлил оперларын тыңлаган кеше һәм менә Кара Полатны язган вакытта ук инде мин үземне нигез фундамент булып Нәҗип абыйның эшләре торгандыр, әйме үрнәк булып. Һәм шуның табигый дәвамы булсын дип яздым мин аны. Хәтта Әйе, ул ничек килеп чыкты мин белмим, аны вакыт күрсәтер. Ләкин ул әлбәттә минем өчен менә татар операсы дисәләр, беренчедән ул Нәҗип Җиһанов. Ким дигәндә 150 елдан Нәҗип Җиһановның дәвамчысы Илмир Низамов дип сөйләсәләр, димәк килеп чыккан булып чыга. Инде бүген үк шулай дип әйтергә хакыбыз бар. Рөстәм Яхин иҗатына килгәндә, Илмир. Иң беренче чиратта Татарстан Республикасының гимн авторы буларак бик күп романслар авторы буларак, әлбәттә ул үзе уйнап, үзе башкаручы да булган. Әйе, ул ничек әйтергә, менә Җиһанов ул опера дисәк, һәм менә беренче пианист татар сәнгатендә, татар тарихында ул әлбәттә Рөстәм Яхин һәм беренче шундый романтик дип әйтеп була аны. Аны инде аерым ачыкларга да кирәкми кебек, чөнки аның җырлары һәр көнне яңгырый, һәр көнне без ул музыкаларны беләбез, бәлки кайбер кешеләр белмидер. Нәкъ аныкы икәнен, әйе. Ләкин ул җырлар белән безнең әби-бабаларыбыз, безнең әти-әниләребез үскәннәр һәм бездә ничектер ул моңнар безгә сеңеп калган һәм халык җыры дәрәҗәсенә күчкән дияргә була. Һәм менә җыр ягыннан Рөстәм Яхин инде ул лидер дип әйтеп була. Бүген дә Димәк, Нәҗип Җиһанов сиңа опера ягыннан үрнәк булса, классик ягыннан, җыр ягыннан Рөстәм Яхин. Ул минегә шаккаттыра иде, бер яктан ул шундый бик халыкка якын, аның менә милли аһәңнәре бик көчле. Шул вакытта
Рөстәм Яхинны син бер кашанда бутамыйсың. Аның үз стиле бик көчле, һәм ул менә Рөстәм Яхин, ул яктан ул инде бик уникаль шәхес. Рөстәм Яхин булып кала. Нәҗип Җиһанов иҗаты буенча берникадәр көрсүне ишеттек, тиешле дәрәҗәдә ашылып бетмәгәндер дидең, чөнки ул инде әлеге сәнгатькә омтылыш, аны өйрәнүгә бәйле нигезләнгән дидең. Рөстәм Яхинның иҗаты синеңчә ашылып беткәнме безнең милләттә, республикада? Бер яктан ашылып беткән кебек ул, чөнки танылган җырларны теге шул хитларны дип әйтим инде бөтен кеше белә. Әмма ләкин шул ук вакытта аның бит иҗаты шул кадәр бай, ачылмаган әсәрләр бик күп. София Гобайдуллинага күчәбез. Әйе. Аның иҗаты турында. Ул шәхес белән син ялгышмасак, күрешкән кеше хәтта. Күрешкәндә бар, аралашканда бар, сорауларым да биргәнем бар. Ул инде үзенә бер җиһан, ул үзенә бер шундый галәм. Чистай кызы, Әйе, мулла чистай. нәселеннән әле. Әйе. Ләкин ул ничектер менә бөтен дөньяга танылган композиторыбыз һәм София Губайдуллина минем өчен ул менә һәрбер композитор бит инде үз телен эзли. Гомер буе һәм аның әлбәттә менә үз теле бар. Һәм үз телендә ул гомер буе музыкасын иҗат итә, һәм ул шуның белән бик кызыклы. Аңа әлбәттә әзер булырга кирәк. Ул музыканы тиз генә аңлыйм дип яратырмын дип килергә ярамый. Аны өйрәнергә кирәк башта. Ничек ул фикер йөртә? Чөнки ул һәрбер әсәре турында аның төп идеясы бар, төп концепциясы бар. Шул идеяларны гына укып, аңлап, шул вакытта гына аның музыкасын тыңлап, ләззәт алып була дип уйлыйм мин. Һәм минем өчен ул бик зур горурлык менә шундый татар фамилиялы бөтен дөньяга танылган һәм ниндидер бөтен Россия күләмендә музыканың, Россия түгел, бөтен дөнья күләмендә. Музыкага яңа бит ачкан композитор. Шуңа күрә ул бик уникаль. Сорау да биргәнем бар дисең. Безгә дә кызык, нинди сорау бирдең синең? Менә чөнки ул сорауларның төрлесе бар, арасыннан иң мөһим дип саналганы бардыр синең өчен. Менә София ханымга син нинди сорау бирдең? Мин үз сорауымны бик яхшы хәтерлим, ләкин бик кызык сорау биргән инде башка кеше һәм аның җавабы һаман да минем исемдә. Анардан сорадылар бик гади сорауны. Ничек сез музыка язасыз дип. Һәм гади сорауга бит инде гел авыр җавап бирергә. Һәм ул әйтте, күп композиторлар ди музыкаларны башлыйлар ди иң башыннан. Ничек теге ырлык салган кебек, һәм шул менә беренче нота ырлыктан кебек теге үлән үсә, агач үсә. Шытып чыга инде, шытып башлана. Мин ди музыкаларымны ди ахырдан башлыйм ди. Мин уйлыйм ди, кешенең күңелендә нинди хис калдырырга телим мин. Һәм менә шул хисне уйлап, мин шуннан башлый. Азактан башка киләм ди. Мин нәрсә белән башларга тиеш ди. Менә шул хисне калдырыр өчен, шул эмоцияны калдырыр өчен. Һәм менә бу фикер минем өчен бик кызык иде. Һәм мин дә уйланып киттем, әйтәм, ничек мин каян башлыйм икән? Мин каян башлыйм икән? Үзегез ничек язасыз соң, Илмир? Син каян башлыйсың? Юк, башлавы уртаданмы, хистәнме, беренче ырлыкларданмы, нотаданмы? Төрлечә була. Булай да, тегеләй дә, ничек әйтергә, ул менә син идеяны тотып алсаң, ниндидер. Мин гонорардан башлыйм дип булаймы? Һәм ул идея уже аннарысын музыка үзе дәвам итә инде үзен. Син аны ничектер теге суламыйча. Әйе. Ул үзе белән ничек дәвам итәргә. Син аңа теге юл гына ачып бирергә тиеш. Һәм менә без юбилейлардан башлап киттек. Менә мин дә шуларны кирдән санамакчы булам. Мин әйтеп китердем әле бу елны әле безнең танылган композиторыбызның Резида Ахияровның да юбилей 65 яшь тулды. Һәм менә бу ел бик бай, менә шундый бик түгәрәк саннарга. Һәм шул араларга мин үземдә
кертә алам, чөнки Сиңа миңа 35. 35 яшь тула. Ишектер менә түгәрәк саннар бик күп менә бу елда. Ну, сез нольда түгел инде, ярар, булар нольда бит. Әлбәттә, әлбәттә. Бу әлбәттә шаяру. Менә икесенең генә мәктәбенә игътибар иттем. Рөстәм әфәнде дә, София ханым да, алар икесе дә бер музыка мәктәбен төгәлләгәннәр. Менә шул мәктәпкә карата сорау биреп, әңгәмәне төгәллисе килә. Менә күренеп тора, 10 ел аермагынайм, 110 ел, 100 ел, 90 яшь әлеге исемлекне дәвам итеп була. Ләкин менә шулай данлыклы мәктәпләр бездә эшлиме, композиторлар тәрбияли алырлык. Яшерин Батырын түгел, чөнки син дә безгә күрше регионнан килгән, бездә тәрбияләнгән җегет түгел. Юк, ул әлбәттә зур проблема, чөнки һәрбер мәктәптә юк андый кадрлар, кем композиция дәресләрен укыта ала. Ләкин кайбер мәктәпләрдә бар, һәм менә бу бер үк мәктәптән булгач ул бик очраклы, чөнки анда булгандыр шундый кеше балаларны Балаларның менә шул талантын аша белүче. Һәм менә бу проблемаларны без шешергә тырышабыз. Бу сорауларны инде без күп күтәрәбез, чөнки балалар белән кечкенә вакытта ук инде эшләргә кирәк. Илмир, рәхмәт. Без сине кимдә тагы бер айдан көтеп калырбыз, чөнки әле синең үзеңнең дә концертлар якынлаша. Юбилеең белән синем. Рәхмәт, Илмир. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Илмир Низамов белән сау булашып, дөнья яңалыкларына күчәбез. Алар белән безне хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштыра.